80 ел элек 22 июньда немец гаскәрләре сугыш игълан итмичә СССР чиген үтеп кирип һөҗүм башлаган. Елның иң озын көне шул вакыттан бирле Русиядә ватан өчен көрәштә башын салган кешеләр истәлегенә хәтер һәм кайгы көне дип игълан ителде. 1418 көнгә сузылган каһәрле сугышта районнан 10 меңнән артык кеше катнашып, 7 меңгә якын яугер яу кырларында ятып калды. Район үзәгенең Дон монументында оештырылган митингта район хакимияте, ветераннар советы, хәрби туганлык оешмасы, яшьләр сәясәте буенча комитетының Муса Гариф исемендәге тарихи-мәдәни үзәк вәкилләре катнашты. Канлы елларның курбаннары 1 минут тынлык белән искә алынды. Еллар үтер, буыннар алмашыныр, ләкин безнең бәхетле киләчәк өчен көрәшкәннәрне онытырга хакыбыз юк. Булганның кадерен белеп, игелеккә омтылып, кылган гамәлләребез күбрәк, тормышыбыз матур, күгебез аяз булсын иде. Алин Хадимуллин, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.